Татар халкы, син үләргә мәхкүм инде. Дару үтмәс дәрәҗәдә мәсмүм инде. Тибершенме? Терелмисең, юл өстендә ятма унап, үзеңне үзең күм инде. Милләтчеләр сине фәкать алдый гына дигән булып җанланасың син тиз менә. Алданма син, калган акчаң өчен алар укыйлар ич баш очында ясин генә. Ләбет сиңа, терелер өчен корбан кирәк, җитми мырмыр хәтем, чын, саф Коръән кирәк. Кимә бата, йота торган балык өчен фида булган мөрәвәтле бер җан кирәк. Милләтче бик куркак бит ул, судан курка, гәрчә милләт дип авыз суын корта. Кайсы чакта күперсә дә тиз шиңә бит, теге ишек алдындагы ата күркә. Алданмыйча газиз башың кабергә керт, милләтчеләр барчасы да эшсез шәкерт. Алар өчен син теләсәң бит, алданма син. Шәкерт алар, шәкерт, шәкерт. Дөрес сүз бу, монда шик-шөбһә кемгә бар? Тугры сүзнең нинди файда кәтемдә бар? Аңларсың син милләтченең сәдакатын, бер бай үләргә ятканда хәтемгә бар. Милләт диләр, ул чынмыни, ихласмыни? Кайсы шәкерт үз корсагын алдан тотмасмыни? Әллә ниләр рәхмәт берлә җанланса да, алар сине тагын сугып йыкмасмыни? Бихудәдер соры корттан көтмәк гыйләҗ. Син бер гали, сатылмаслык иргә мохтаҗ. Хак Тәңрең каршысында килешмидер, тәһарәтсез намаз илә, корбансыз хаҗ.